Конкурсның максаты мектеп яшендәге балалар арасында юл транспорт травматизм профилактикалау. Бу юнәлештә яшь хәрәкәт инспекторлары отрядларының ролен арттыру. Этот конкурс проходит для учащихся начальных классов, чтобы они знали безопасность свою на дороге, знали знаки, вели себя достойно на дороге и для безопасности. И каждый год у нас каждая школа готовит агитбригаду, и дети достойно выступают на этом конкурсе. Команданың нигезләмәсе буенча командалар өлкән кеше син безнең өчен үрнәк темасына агитация чыгышлары әзерләде. Һәр команда бәйгегә үзенчәлекле номерлар әзерләп килгән иде. Һәр кемгә мәгълүм Ералаш балалар киножурналы чыгышындагы музыкалар белән башланган тамашалар аеруча кызыклы булды. Монда инде безнең район мәктәбеннән килгән агитбригадалар катнаша. Балаларның язгы каникуллары алдыннан үткәрү бигрәк тә мөһим, чөнки каникуллар алдыннан балаларга юл иминлеге нигезләрен тагын бер кат кабатларга кирәк. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мөслим лицейның яшь юл инспекторлар отряды лаек булды. Икенче урында Бояк мәктәбе командасы, Рушуга мәктәбенең яшь инспекторлары исә 3нче урынны яулады. Без инде мәктәптән үзебез иң яхшы дип тапкан укучыларны әзерләдек. Юл йөрү кагыйдәләрен бик яхшылап өйрәндек һәм аларны инде киләчәктә тормышта кулланырбыз дип уйлыйм. Мондый чаралар бик кирәк. Чөнки инде балалар белән травматизмнар бик күп. Алда безне язгы каникуллар, җәйге каникуллар көтә. Соңгы елларда машиналар агымы юлларда бик күбәйде. Шуңа күрә юлда йөрү кагыйдәләрен белү җәяүлегә дә, машина йөртүчеләргә дә бик кирәк. Шул уңайдан инде балалар белән андый юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү чараларын даими үткәреп тору бик кирәк дип уйлыйбыз. Күбәк мәктәбенең ЮИТ отряды теманы иң яхшы ачу номинациясында, Олы Чакмак мәктәбе командасы балалар бәхете өчен берләшү номинациясында, Мөслим урта мәктәбе командасы Синең тормышың, Синең кулларда номинациясында җиңүче булды. Катнашучыларга Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесеннән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.